ошады беренче Дамир Әфәнди аналитический центр шикелле менә шул аңлау кертү. Без чынлап та бу көннәрдә тиз чаба башладык. Монда һәйкәл ачабыз, монда бу эшне эшлибез, монда ярдәм итәбез, монда йортлар корабыз, тегендә ягаларны туктатабыз. Ул хәлне әкертен генә ул да кирәкте, бик кирәкле эш, но ул уже булган хәлгә эшләнгән эшләр. Минемчә без әкертенләп менә бүгенге төптән уйлап, бүгенге бөтен нәрсә үзгәрә. Дөнья үзгәрә, законнар үзгәрә, хөкүмәтнең карашы үзгәрә. Ул вакытта без үзебезнең кичкенә балалар турында, үзебезнең укучылар турында, үзебезнең эшмәкәрләр турында, бу системада ничек безгә үзебезне әкертенләп үзгәртү буенча уйларга кирәк. Бүгенгә без яңа юллар эзләп таба алмадык әле бүгенгә. Ну, ничек булса да, бар өлкәләр кая кичкенә генә үзгәрешләр бар. Менә аларны яңадан туплап чыгарып, үзебезнең милли шура җыелышын киңрәк ясап, аны аңлатып, менә шул әйтик үрнәк булган җирләрне эшкә кертү. Менә шул фикер белән чыктык. Инде алда көннәрдә без уйлыйбыз, үзгәрешләр булачак, барбыз. Татар халыгы менә уйлап кына карас, 14 көнгә геройларыбыз бар безгә. Ул уже күрсәтә, нинди генә хәл булмасын, татар бар үзе таба. Герой юлында да таба, эш юлында да таба, уку юлында да таба. Безнең барбыр алда көнебез ачык.